Исәнсез, хөрмәтле моң сандыгы сәхифәсе тамашачылары. Кулларымда кәкре башлы, алтын кашлы мандалин, кайда җыр бар, кайда моң бар, эзләсәгез, анда мин, дип шагыйрь Шайхзада Бабич Мандалина исемле уен коралы турында шундый матур юллар язган. Әйе, бүген сүз мандалина турында булыр. Әйдәгез әле мандалинага күз салыйк. Менә мандалина инде шундый матур гына, җыйнак кына музыка уен коралы. Инде тарихына килгәндә, мандалина уен коралы гарәп илләренә барып тоташа. Гарәптән Пиренея ярым утравына 8нче гасырда килеп керә Испанияга. Аннан соң инде ул лютня буларак билгеле була. Лютнядан мандола, мандалина, бандура, аннан соң инде күчә Россиягә төрле Европа илләреннән. Инде Россиядә бу уен коралы 18нче гасырда билгеле була мондый уен коралы. Инде ныклап Россия халкының мәдәниятенә 19нчы гасырда килеп керә. Татарларга да шулай 19нчы гасырда мәгълүм була. Инде шушы вакытларда күпләп төрле кыллы оркестрлар оеша һәм дә халык мәхәббәте шушы уен коралына уяна. Инде менә күрәсез, мандалина шундый кичкенә генә уен коралы. Бу мандалина 1912нче елда Неапольдә ясалына. Бу шундый тарихи уен коралы. Инде әйтергә кирәк, безнең Россиядә кайдыр 1926нчы елдан 70нче елларга кадәр ясый торган булганнар менә шундый овал, күрәсез, овал формада булган мандалинлар. Инде 1980нче елга кадәр ярым овал һәм дә инде яссы мандалинларны ясый торган булганнар. Әйткәнемчә, күп кенә шәхесләр шушы уен коралында уйный торган булганнар. Үзен шын татар дип хис иткән шәхесләр мандалинда уйный торган булганнар. Безнең музейда Муса Җәлилнең мандалинасы саклана дәүләт музеенда. Һәм шулай Габдулла Тукай сәгатьләр буе мандалина тавышын тыңлап утыра торган булган. Инде әйдәгез бергәләп мандалин тавышында тыңлыйк. Без дә сезнең белән тыңлыйк. Бездә кунакта яңадан Казан консерваториясының доценты, композитор, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Виталий Харисов, Илнар Сафин белән бергәләп сезгә матур көйләр уйнадылар. Рәхим итегез. Ничек тамашачыларыбыз, сезгә мандалин тавышлары ошадымы? Белмим, сезгә ничек, миңа шундый ошады, рәхәтләнеп тыңладым. Инде бүгенгә сәхифәбез ахырына якынлашты. Киләсе очрашларга кадәр исән сау булыгыз, авырмагыз.